Дуслар, бүгін мен сізні нешік хат язырға үйретем. Хат язу үшін сізге еңілік ашық хат, яйсе тәбриклеме керек болашақ. Алар біздің шындай пакетиклар ішінде. Ең бірінші ширатта сізге пакеттан аны алып, әгер де ол почтовый екен, орты тутырға, марка ябыштырға почташа, һәм аны инде тутырып іштәлеген кереклі кішіге жибәрірге. Әгер де ол хат формасында түгіл екен, әміна мұндай тәбрикләмә формасында екен, сіз аны біздің бушлай крафт конвертларға орнаштырып, шулай ук мында адресын кімге екен язып, марка ябыштырып кереклі жерге жибәрә аласыз. Ләкин, бұлай эш итүдән тыш, әгәр дә сез Татарстанда түгел икән, Казаннан читтә икән, безнең Хатлар.ру сайты аша сез үзегез теләгән кешегә, Россия төбәкләренә, чит илләргә безнең ресурс аша кулланып, әлеге хатны турыдан-туры өйдән чыкмыйча, дөньяның теләсә кайсы почмагына юллый аласыз. Моның өчен сезгә Хатлар.ру сайтына кирип, кирәкле тимәләрне басып, кирәкле формаларны тутыру гына кирәк. Хатlar YouTube проекты гомумән ничек башланып китте? Хатлар YouTube проекты моннан 6 ел элек старт алды. Иң элек, әгәр дә тарихын сөйләсәк, мин 13нче елда ачып җибәргән идем фотомәктәп, татар телле фотомәктәп. Миңа визуаль сәнгать, фотография өлкәсе бик кызык иде. Һәм инде әлбәттә шул ук елларда мин язучылык белән шөгыльләндем, журналистика белән бик кызыксындым. Һәм журналистикада үзегез беләсез, башлык дигән әйбер бар. Лид язу менә бу кыскалык миңа гел бик ошый иде. Һәм открыткада үзегез беләсез, күп сүз урнаштырып булмый. Бик аз сүз белән шулай ук визуаль сәнгатьне кушып, ниндидер эмоция җәлеп итәргә кирәк. Һәм менә үзеннән үзе бик теге органичный рәвештә килеп туды шушы идея, чөнки татар рыногында мондай продукция юк иде. Ул бар иде, ләкин менә мин күз алдына китергәнчә, шундый тәмле, матур, кызыклы, җанлы, җылы менә шундый тәбрикләмәләр, открыткалар юк иде. Һәм без аларны эшләргә дигән шундый уйга килдек. Башта мин үткәрдем экспериментлар, дип әйтик инде. Үзем дизайнын фотошопта ясап, принтердан чыгарып, дусларга, туганнарга җибәреп карадым. Һәм миңа кызык иде реакция. Шуннан да менә нинди реакция булачак, ошармы, берәнди кызыклы тәэсир булырмы? Бик яратып кабул иттеләр. Ничек ясадың? Әйдә моны бөтен кеше өчен яса, менә мондай җаваплар бик ишәйде, күбәйде. Һәм инде мин аңладым, димәк, өмете бар бу идеяның, бу фикернең. Шулай иттереп, без менә башта шулай ук гади төсле принтердан менә фото кәгазьгә чыгарып печән базарында чыгып карадык. Аннан соң күбрәк ассортимент белән Җәдид фестта. Һәм инде чыннан да күргәннән соң киң массаның күп төрле кешеләрнең киң катламның кызыксыну белән каршылашканнан соң ясап карадык инде җитди коллекция, типография белән һәм менә шулай иттереп әкренләп кирип китте бу эш. Бу дизайнга туры кагалар. Менә хатлар җибәрү белән чит илләргә бер кешенең икенче кешенә сезнең аркылы ул проект каян килде башлады? Аны ничек килде? Бармы дөньяда тәҗрибә? Ул төрле проектлар бар мондай, алар бик киң таралмаган. Гомумән хат темасы яңадан ул әле соңгы елларда гына менә оборотка керә башлады. Үзегез беләсез, соңгы 10, хәтта 2 дистә ел эчендә интернет бик каты көчәйде. Гомумән бу цифровой, виртуаль әйберләр, алар бөтенесе ашады дип әйтик, ниндидер чын мондай хатларны, кәгазь әйберләрне алар әз генә икенче планга киттеләр. Ләкин соңгы елларда кеше бик арды, кешенең теге цифровой гигиена турында уйлый башлады, кеше бик күп әйбер карый, туя, арый, күз арый, күңел арый. Шуңа күрә менә ул вакытта безнең иртәрәк башланган идея хәзер атты 6 елдан соң. Чөнки менә пандемиядан соң бигрәк тә кешеләр ничектер үзара якынайырга омтылалар, ниндидер җылылыкка омтылалар, менә чын кәгазьгә язып ниндидер сүзләр белдерергә. Менә бүгенге көндә бу көн кадагындагы чынлап торып менә ясалма рәвештә түгел, чынлап торып кызыксыну уянган, кызыксыну уяткан башкаларда менә шундый бер проект. Менә сез ничек нәкъ Рөстәм Миңнехановка җибәргән булдыгыз? Хат. И аннары аның Instagram куйгач, менә нинди тәэсир кичердегез үзегез? Безнең инде күптәннән әзерләнгән хатлар языгыз дигән
киң шундый флешмоб эшлисебез килә иде. Һәм аның кысаларында менә башкаларны да хат язырга, открыткалар җибәрергә җинләндерер өчен без шундый акция уйлап тапкан идек үзебезчә. Мин ел дәвамында 100 татарга хат җибәрергә тиеш идем. Ләкин бу акция әзерлек этабында иде. Без уйлый идек кемнән башларга, ничегрәк менә шундый акцияны кызыграк итеп башлап җибәрергә дип. Һәм көннәрдән бер көнне узган җомгада Рөстәм абый үзе куйды аккаунтында әйдәгез ялларны интернетсыз үткәрәбез. Миңа шалтыратыгыз, яисә хат языгыз дип шундый бер кызыклы пост куйды. Бу инде 100% тоталь безнең тема иде. Шундук без аны күреп алып, элеп алып, менә сәгатендә мин почтага барып җиттеп, сумкада нинди открытка бар, шуны менә уйш үзеннән үзе килде. Кемгә беренче язырга икән Рөстәм Нургалиевичка. Һәм бик отышлы гына менә минем сумкамда ул көнне эзләгән табар дигән открытка бар булып чыкты. Һәм миңа калса, ул шактый кыю. Шул вакытта оригиналь һәм без аны мотивацион открытка дип инде президентка тагын нинди нәрсә кирәк булырга мөмкин. Аның бөтен әйбере дә бар. Безнең барыбызга да дәрт җитми, илһам җитми эшләргә менә. Чөнки күбебез гызыгылы бу тормышта арып китәбез. Һәм менә бу ышкын кирәк. Миңа калса, менә аңа безнең тәбрикләмәбез азмы-күпме бу ышкынны биргәндер дип уйлыйбыз. Һәм инде әлбәттә без бик көттек. Чынлап торып без аны менә Гап-гади почта бүлегенә кереп, почта аша җибәрдек марка ябыштырып. Хатның барып җитүе шик тудырмады, ләкин аның кулына барып җитерме? Менә бу турыда без бик шикләндек һәм бик көттек. Менә 3 көн дигәндә әлеге хат аның кулына барып ирешеп, менә шундый пост куелды. Без әлбәттә бик шат идек. Чөнки бу бит инде республикадагы теләсә кайсы проект өчен зур дәрәҗә. Аны җитәкчелектең билгеләп үтүе, аны хуп күрүе, да минем хисләрем турында аңлатып тору артыктыр дип уйлыйм. Сез аны үзегез дә бик яхшы аңлыйсыз. Менә бу проектның идеясе сезнең идеяңыз булмыйча? Без аны дус кызым белән, Миләүшә Нигъмәтуллина белән уйлап таптык. Ул соңрак укырга китте, Америкаларда, Польшаларда булды һәм проектка өстәлде минем тормыш иптәшем. Менә без аны бергәләп 5 ел алып бардык. Бүгенге көндә ул IT проект җитәкли, шуңа күрә аз гына читләште проекттан, мин киресенчә көчлерәк адымнар белән менә аны җитәкләп дәвам итәргә телим. Дизайнын кемгә тапкандамы? Матур бит. Дизайн заманча. Мин аны сез игътибар итсәгез, әйтмәс идем милли дип. Гомумән мин безнең тәбрикләмәләрне милли сегментка бик кертүләрен теләмим. Ләкин керткән очракта да монда иң милли әйбер ул тел. Безнең проектта шуңа күрә дизайн без эшлибез кайсы бер аерым махсус серияларны рәссамнар белән, дизайнерлар белән, ләкин күпчелек ул стоклардан алынган дизайннар, иллюстрациялар. Мин үзем рәссам түгел, ләкин мин үземне азмы-күпме сүз остасы дип әйтер идем. Чөнки миңа менә сүз аша кешенең күңелен кытыклау, аңардан ниндидер шундый эмоция тудыру бик ошый. Һәм безнең проектның иң мөһим әйбере ул сүз. Кызык. Нинди төрдәге хатлар бар сезнең? Бик теләп аңлатып узам. Гомумән сез беләсездер инде, менә китап кибетенә керәбез. Иң классик открыткалар ул бит инде бәйрәмнәр белән. Туган көнең белән, анда 23 февраль, 8 март, яңа ел. Без белә торып бу темадан читләштек. Һәм бездә андый тәбрикләмәләрне без открытка сүзен шулай дип тәрҗемә иттек 2 сүзгә. Чөнки открытка бит инде рус сүзе ачыла торган дигән аңлата открывать сүзеннән. Без бик озак уйладык, интернетта да аралаштык, нинди сүз белән алыштырырга бу сүзне. Тәбрикләмә дигән сүз уйлап таптык. Бу әгәр дә ниндидер котлау булса эчтәлегендә, һәм инде әгәр дә ул котлаумы икән эчтәлеге буенча, без аны ачык хат дип тәрҗемә иттек. Чөнки ул ачык, аның икенче ягын күреп була, аңлап була. Һәм ачык хатны булар инде. Бездә бар берничә төр категория уңышлы дип саналган тәбрикләмәләр һәм ачык хатлар. Берсе мотивацион. Ачык хатлар алар менә шушы эзләгән табар сериясеннән инде. Без бер уйласаң рынокка открыткада уйлап тапмадык, тәбрикләмәдә уйлап тапмадык. Эзләгән табар дигән сүзен дә уйлап тапмадык. Бу мәкаль үзегез беләсез. Ләкин аны менә шушындый форматта, шушындый формада халыкка тәкъдим итү менә новаторлык мөгаен шуңардадыр. Теге бөтен яңа әйбер, ул я ынтылган әйбер, я аны ниндидер яңа формада тәкъдим итү. Менә бары тик шушылар. Мотивационнан тыш тагын
анти-открыткалар, алар дөнья күләм бик киң таралган, алар Татарстанда юк иделәр. Мәсәлән, табып узырга мөмкин безнең ассортименттан эчемне пешерасың. Ягъни ниндидер негатив язу, чөнки аны бик якын кешегә генә әйтеп була. Син минем эчемне пешерасың, туйдырдың инде дигән кебек менә. Ник син шундый пеши? Аны үлеп бетеп алдылар. Ул шагыйрә Йолдыз Миңнуллинаның идеясе иде. Мин ул чырларда ялкында тышлык пешерә идем. Ал Йолдызның идеясе һәм бик отышлы булды. Кешегә менә мондый негатив, ниндидер бурычлы әйбер шулай ук җитми. Шундый үзенә күрә бер яңалык булды. Чөнки миңа калса, безнең продукцияда иң төп әйбер менә вау эффект дип әйтәбез инде. Кеше карап, ничек инде менә моны язып була, ничек инде моннан открытка ясап була, ничек моны менә бастырып була. Менә шушы хисне тудырабыз икән, кеше аны ала, кеше подкупается шушы хискә һәм алып аны кемгәдер бирергә, бу хисне кемдәдер тагын күрергә тели. Миңа үземә шатлык килде, миңа уңайлы кирдем алдым. Башка кеше калардан алалар. Безнең төрле кибетләрдә бар. Ул күбесенчә китап кибетләрендә, менә Татарстан китап нәшрияты кибетләрендә, Любимый книжный кибетләрендә, Дом книги кибетләрендә һәм инде төрле кечерәк ваграк шоурумнарда, беләсез үзегез теге төрле менә бу сувенир продукция, Татарстан турындагы менә шундый туристлар өчен төрле кичкенә кибетләр бар. Алар инде безнең партнерлар дип әйтергә кирәк. Районнарда бүгенге көндә без әле куелмаган, ләкин менә бу безнең быелга максатыбыз. Без хәзер Татмедиа белән берлектә хәрәкәт итәбез. Татмедианың ресурслары бик көчле, киң һәм Алла бирсә, бөтен Татарстан халкына җиткереп булырдыр дигән өметтә, бөтен Татарстан халкын шатландырырбыз дип хыялланабыз. Тагын нәрсә эшләгәнсез? Шушы өлкәдә төрле махсус проектлар эшләбез килә, чөнки миңа инде тыелган иде 6 ел бу тәбрикләмәләрне чыгарып, ниндидер бер түшәменә җиттек кебек хис бар иде миндә, шундый күп әйберне эшләп бетердек дигән. Быел менә мин аңладым, әле без теге өй алдысында гына таптанабыз икән бу проектның, әле бик күп төрле әйбер эшләп була, төрле авторлар белән хезмәттәшлек кылып була. Безгә чыкты китапханә, безгә чыкты музейлар, театрлар, алар белән бергә менә аларның темасына махсус продукция ясап була. Без эшләргә теләгән идеялар бик күп. Һәм Алла бирсә, аларны чынга ашырып, чынлап та менә кирәк, файдалы, шундый кешеләрне илһамландыра торган, җанландырып җибәрә торган шундый яңа төр тәбрикләмәләр эшләрбез дип өметләнәм. Менә сез әйттегез инде тенденция турында. Хәзер кеше хатка мөкибән китә дигез. Ул менә массовый булыр микән ничек уйлыйсыз? Миңа калса, әйе, чөнки моның инде дөнья күләм яхшы үрнәге бар. Бар шундый ресурс платформа Postcrossing дигән, мин үзем студент чакта бик теләп аның белән шөгыльләндем. Әлеге ресурста сез регистрация ничек теркәлеп әлеге ресурста сез дөнья күләм хат аша аласыз. Сезгә чыга рандомный рәвештә берәр адрес. Сез әлеге адреска үзегез теләгән берәр открытканы, хатны җибәреп, үзегезгә дөньяның башка төрле төбәгеннән хат ала аласыз. Һәм менә бу тема ул инде обкатный тема, аны кешеләр эшләп карады, кешеләргә кызык. Бу бит инде сине реаль ниндидер материаль әйбер сиңа дөньяның бөтенләй башка төрле чит төбәгеннән килеп төшә. Һәм шулай ук син дә, мәсәлән, башка төбәкләрдәге, башка илләрдәге дусларыңа, таныш түгел кешеләргә теге кул белән булмаса да хат аша ничектер тотына аласың, алар белән элемтәгә керә аласың дигән сүз. Бу кешеләрне бик каты илһамландыра торган идея. Һәм менә әйтәм бит, пандемия кысаларында менә кеше бик ошулар, чит-илләргә чыгулар кимеде, кешенең киресенчә әле ул якка таба кызыксыну артып кына киткән чорда бу идея бик актуаль булырдыр дип уйлыйм. Сез танышмаган кешегә дә хат җибәргә дип. Әйе. Әле мин танышларга, дусларга, якыннарга дип уйлаган. Аннан тыш та безнең бер серле әле анонс ясалмаган бер проектыбыз бар, әле хатлар кысаларында Татмедиа белән берлектә. Алдан кычкырган күкенең башы авырта диләр. Менә анысын инде эшләп бетергәннән соң әйтербез. Ләкин шушы менә оятка шушы тема тирәсендә. Мәсәлән, тукшы татарча аңламаса, җибәрәсең хатны алмам дип. Реклама дип. Анысы инде монда төрлечә подход ясарга була. Бәлки ул аны татарча язып, тәрҗемә ясап була, мөмкинлекләр масса.
Так, менә сез үзегез ялкын дип телгә алдыгыз бит инде. Журналистика бит сез үзегез турында бер күрсәтсәгез бия. Кайларда эшләдегез? Менә мәктәптә укыганда мин алдырайм ялкын журналын, аннан соң мин анда яза башладым. Язмаларым чыкты. Шәшмә формада мин шигырь миннән чыкмый, ләкин шәшмә формада бик яратам, интервьюлар, репортажлар, үзеннән-үзе бер тышлык, ялкынның тышлыгында теге махсус төшерелмичә тышлыкка эләкте минем бер фотографиям, һәм шуннан соң мин бик канатланып фотография белән шөгыльләнә башладым. Якынча 10 ел фотография белән шөгыльләндем, башка эшләрем белән бергә. Менә соңгы елларда гына әзрәк читләштем, чөнки вакыт җитми. Һәм инде менә язу, журналистика, фотография, фотомәктәп, менә булар бу иҗатны алганда, менә булар мине мәктәп елларыннан бирле төрле формаларга күчә, менә мине җитәкләп киләләр, минем тирәндә бөтереләләр бу темалар. Профессиональ өлкәгә килгәндә мин бетердем Казан федераль университетының халыкара мөнәсәбәтләр институтын. Төрек теле белгече мин, филология өлкәсендә, төрек теле һәм әдәбияты белгече, һәм шунда ук укытам. Халыкара мөнәсәбәтләр институтында төрек теле укытучысы мин университетта. Үзегез Казан кызы. Әйе, үзем Казан кызы. Миннән беренче теге яхшы итеп, матур итеп, үзенә күрә камил итеп татарча сөйләшкәнгә, син кайсы авылдан диләр, беренче сорау миңа килде шул кичкенәдән. Мин Казанда тудым, ләкин әнием Әтнәдән, әтием Кама тамагыннан. Чиста шәһәр кешеләре аз, миңа калса, менә бөтен яхшылап казасаң, бөтен кешенең тамыры, нидер байлыгы авылларда. Һәм минем менә өченче төбәк булып кушылды иремнең ягы, аннан бик күп илһам алам ирем Нурлаттан. Менә Татарстанның районнарында, авылларында бик күп әле чыкмаган хәзинә бар. Чөнки милләт ул тел беренче чиратта. Тел иң матур рәвешендә, иң җанлы рәвешендә ул авылларда яши дип әйтер идем. Шуңа күрә авылларны сакларга кирәк. Авыллардан эзләргә кирәк гел илһам, анда гайберне гел күтәреп менә башында йөртергә кирәк дип саныйм. Ничек шуша үстерә алдыгыз татар теле камил итеп бик матур. Иде сөйләштеләр. Иде, мәктәптә. Мәктәптә шулай ук, мәктәп үз өлешен бик зур өлешен кертте. Мин татар инглиз мәктәбен бетердем 155-нче. Минем укытучым журналист иде, менә журналистикага ул алып килде мине Гөлсәхирә Гениятовна Ахмадуллина. Ул Ватан Татарстан журналисты булып эшләгән, аннан соң инде татар теле әдәбияты укытуга керешкән. Бик көчле укытучы иде, бик көчле журналист булган. Заманында менә журналистикага ул мине уятты. Дәртемне. Сез международный отношения бетергәч, журналистикада эшләдегез аннан шул. Әйе, ләкин профессиональ белемем минем журналистикада юк, бар. Эшләдегез, ялкында эшләдегез? Эшләдем, әйе, ялкында эшләдем. Якынча менә чынлап торып 4 ел, ләкин мәктәптә теге инде штатта булмаган килеш күп еллар яздым. Яздыгыз мәкалә яздым. Әйе. И фотография белән шөгыльләндегез. Әйе, иң күп фотография белән шөгыльләндем. Әйе. Бүгенге көндә дә мин дәвам итәм үзем өчен. Бик тыгыз соңгы бер 7 ел без эшләбез Камал театры артистлары белән. Минем анда иҗатташ дусларым бик күп. Менә иң яраткан жанрым минем фотографиядә ул портрет, шәхесләрне ачу портрет аша. Ләйсән Фәйзуллинаны, Фәнис Җиһаншаны бик күп төшердем. Менә алар белән үзенә күрә бер фоторежиссура, артистларның менә булган репертуарда булган уеннарыннан, образларыннан тыш тагын ниндидер яңа аларның сыйфатларын ачу, ниндидер яңа образлар тудырып карау, менә бу мине бик зур ләззәт бирә минем өчен. Профессиональ фотоаппаратыгыз да бар инде. Профессиональлыгы шуңхатлык, монда иң мөһиме иҗади процесс. Мин менә фотомәктәп оештырган елларда гел әйтә идем, камера әллә ничә миллионлык булырга мөмкин, ләкин әгәр дә син кадрны күрә белмисең икән, бер нәрсә эшләп тә булмый. Аны төзәтү кыен, әгәр дә аның ракурсы кызык түгел икән, әгәр дә аның фокусы төгәл түгел икән. Иҗади шәп кадрны телефонга да төшереп була. Так, менә бер сорау бар кызыктан. Татарлык сезнең өчен нәрсә ул? Ничек карыйсыз? Менә мин инде өстән генә булса да әйтеп уздым. Татарлык минем өчен ул тел. Бик күп лалә чәчәге ясап йөреп була, аны киеп була, баш өстеңә, күлмәгеңә тагып була, ләкин әгәр дә син түгел, камил итеп телне белмисең икән, синең татарлыгың шуң хәтле генә, миңа калса. Ул бөтен атрибутлар икенче булып бара.
алар телдән соң минем өчен. Чөнки телдә барсы да бар. Ул ләлә чәчәге телдә бар, җырлар телдә бар. Бөтенесе телдән башлангыч ала, телдән үрчи. Һәм инде тел булган очракта калган барсы да төгәл дәрәҗәдә, матур дәрәҗәдә үсеп, нидер яңарыш алачаклар. Телне сакларга кирәк. Сез бит визуал булгач, шуны сорап бирүче менә хәзерге татар китапларының бизәлеше буенча сан ничек бәйлис? Менә кайбер китапларны дизайн яктан азрак артта калган кебек тыйган, шуны тыймалар сездән дип тыймал юкмы ничек? Игътибар иткәнем бар әлбәттә. Мин менә Төркия белән кызыксынгачтын, мен төрк иле белән. Мин төрк китапларын күп караган кеше, менә миңа төркләрнең тәҗрибәсе бик ошый. Мин киңәш итәр идем төркләрдән үрнәк алырга, чөнки аларның бик кызыклы алымнары, бик заманча, шул ук вакытта алар төркилекләрен саклап калып эшлиләр. Менә үзеңне дә саклап калырга кирәк. Ләкин заманча да булырга тиеш ул продукт. Гомумән открыткалардан чыгып әйтә алам. Мәсәлән, без төрле экспериментлар эшләп карадык, визуаль буларак. Фотографиялар открыткаларда бармый, тәбрикләмәләрдә. Алар отышлы түгел. Матур, заманча, шул вакытта минимализм менә алымнарын исәпкә алып эшләнгән ниндидер иллюстрациялар кирәк. Рәссамнар, кишле иллюстраторлар. Һәм монда шулай ук менә иң яхшысы эксперимент инде. Теге каяндыр шәп, ул менә мәсәлән Германиядә, Голландиядә шәп булган дип кенә аны отып алып үзеңә куеп бәлки бармас та. Халыктан да карарга кирәк, тәкъдим ясап карарга кирәк халыкка, интерактив рәвештә аралашырга. Мәсәлән, китапны чыгар алдына миңа калса интер дизайннар тәкъдим итәргә, кайсы ошый, то есть менә без бу рәвештә гел эксперимент ясыйбыз. Төрле әйберләр тәкъдим итеп карыйбыз. Ишеннән дә курыкмыйча эшләргә кирәк бу эшне. Халык сиңа әйтә шундук. Бусы миңа ошый, бусы миңа ошамый икән. Үзенең фикерен шундук моменталь рәвештә белдерә. Менә кешенең милли үзаң үсешендә дизайнның роле ничек күрәсез, бармы? Без бит инде безнең киләчәк яшьләрдә. Яшьләр алар теге менә татар дип шул хәтлек миллилек белән янып үскән яшьләр, алар скорее искәрмә. Һәм яшьләргә әгәр дә ошарга телисең икән, ул 100% заманча булырга тиеш ул продукт. Шуңа күрә менә өйрәнергә кирәк агымны да, һәм яшьләр белән бергә барырга миңа калса. Бу темада. Дизайн аркылы яшьләрне тартып. Әйе, менә безнең продукция, мәсәлән, мин әйтәм, менә безнең тәбрикләмәләр ачык хатлар милли проект түгел. Мин моны гел ассызыклап үтәм. Ләкин без гел заманча дизайн сайларга тырышабыз. Һәм яшьләр кызыгып ала, алганнан соң монда нәрсә язылган дип кызыксына башлыйлар. Алар өчен әгәр дә орта яшьләрдәге, олорак яшьтәге безнең аудитория өчен сүз мөһим булса, шул исәптән минем үземә дә яшьләргә иң мөһиме дизайн. Алар рәсемгә кызыгып, алданып алалар ачык хатны, тәбрикләмәне, аннан соң әти-әниләреннән үзләре менә кызыксына башлыйлар сүзен. Бу аңлата инде, сүз дә мөһим, әлбәттә, асыл теге баганасы буларак. Һәм шул вакытта дизайнда. Теге бу алдалау чарасы үзенә күрә бер халыкны. Һәм ул кызыксындыру, алдалау дөрес мәгънәдә, матур мәгънәдә әйтәм инде. Китапларны сырадык, милли киемнәргә эләгеп кайтсак, ничек бәйлисез милли киемнәрне, аларны кию мөһим яшьләр өчен, бәлки милли кием кирәк түгел. Яшьләргә милли кием киертер өчен нәрсә эшләргә кирәк? Дизайн ягыннан. Шулай ук менә шушы фикеремне дәвам итәм, кием заманча булырга тиеш. Мин үзем әйтмәс идем, бик күп кулланам, шундый милли киемнәрне күп киям дип, ләкин мин бик хөрмәт итәм бу агымны, бу юнәлешне, бу хәрәкәтне. Бүгенге көндә Аллага шөкер брендлар күп, пуловерларга да, толстовкаларга да язалар, төрле татар сүзләре, проектлар бик күп. Һәм аларның күп булуы бик яхшы, заманчалары да араларында бик күп. Менә шул әйткәнемчә, ниндидер булган безнең байлыгыбызны яңа яктан ачу, моның бернинди куркынычы юк. Әлбәттә, булачак һәрвакыт бузгансыз дип әйтүчеләр. Ләкин бу үзенә күрә бер эксперимент, димәк, бу әйберләр тормышларын дәвам итә, яшәүләрен. Алар үзгәрә, төрле метаморфозларга керәләр, ләкин алар яшиләр, бу иң мөһиме. Футболкалар брендинг чарасы эшлисез килми? Менә бүгенге көндә сибеләсе чәчләсе килми. Әлеге юнәлешне тагы да ныклап, тагы да сыйфатлырак итеп дәвам итәсе килә. Аннары тагын бер безнең авылда проблема бар, почтальоннар җитми. Кеше языр, хатны
барып җитер микән? Ул проблема турында уйлаганмысың? Бу безнең төп проблема түгел, ләкин теге ияршин проблема дип әйтик инде безгә катнашы аның бар да, юк та икенче яктан. Монда дәүләт ягыннан карарга кирәк инде теге. Мин ул структурада эшләгән кеше түгел, төрле кызыксындыру чаралары кирәк. Бу Почта Россияга кагылган тема. Мин монда ниндидер бер фикер әйтә алмыйм, чөнки белемем һәм тәҗрибәм юк. Ләкин бу безгә кирәк тема. Чөнки без именно шушы хатлар темасын, нәкъ шушы теманы популярлаштырырга телибез, хыялланабыз бу турыда. Танышым сөйләгән бер тарих. Мәктәптә укучы кыз миңа открытка җибәргән яңа алдында. Бу открытка шатна буй килде ди. Шок китте. Ләкин җибәргән көннән соң көн саен шалтыратып сорады. Килдеме? Ул килгәч аңа бер телефон тапшырасы бар ди. Мен шул почтаны мәсәбәпле шатна килгән инде ул. Җавап алгач шундый күңелем булды. Үземдә шундый милли открытка алып, шуңа язып, почташа җибәрмәдек, әнисенә барып бирдек. Менә бик дөрес әйберне сез кузгатып җибәрдегез. Көтү. Җибәргән кеше дә көтә. Алырга тиешле кеше дә көтә. Менә бу көтү, ул шундый бер уйласаң бушлай бәхет, бушлай бәхет, менә шундый бушлай шатлык. Син аның өчен түләмисең, ләкин син шундый күп ләззәт, шундый күп рәхәтлек аласың шушы көтү процессыннан. Чөнки дөнья бик тиз, ыгы-зыгылы һәм без нәрсәнедер озак көтәргә әзер түгел. Хатны аны тиз әйтеп булмый. Ул WhatsApp-та түгел, ул Telegram-да түгел. Монда сиңа реаль көтәргә кирәк. Реаль көтү белән каршылашырга һәм бу бик рәхәтлек бирә торган көтү миңа калса. Шундый рәхәт булды ди. Хата булды. Шун открытка рәхәт булды, язуда рәхәт.